Исәнмесез, эфирда җомга көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чакырылмаган кунаклар, Зәп бистәсендә яшәүчеләр тараканнар белән көрәшәләр, ләкин бер нәрсәдә ярдәм итми диләр. Сулык аяныч хәлдә Чаллы яр буе паркында күл төбен чистартуга керешәләр. Хәрби хезмәткәрнең гаиләсе тагы бер кешегә артты. Яшь әти-әниләрне безнең төшерү төркеме дә котлады. Фатирларда һәм подъездда тараканнар. Күп фатирлы йортларның берсендә чакырылмаган кунакларны агулап бетереп булмый. Зәп бистәсенең 15-8А йортында яшәүчеләр әйтүенчә, алар бөҗәкләр белән 2 ел дәвамында көрәшәләр, ләкин бер нәрсәдә ярдәм итми. Шуңа күрә аларга хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова ярдәм итәргә тырышты. Бер ел элек Юлия Степанова бу йортта бер бүлмәле фатир сатып алган, ремонт ясый башлый һәм тизрәк үз йортына күченергә хыяллана. Ләкин өметләр тиз тарала. Элеккеге яшәүчеләр моннан күченгән, әмма фатир һаман да буш түгел, аны тараканнар биләп алган. И с самого начала они были. То есть они и в квартире, они и в подъезде, они просто везде. То есть они падают с потолка в еду, на тебя. Это кошмар какой-то. Мы живем в каком веке, а они до сих пор ползают в таких количествах, и никто с этим ничего не делает. Биредә яшәүчеләр әйтүенчә, бөҗәкләр 2 ел элек барлыкка килгән һәм һәркем тараканнар белән булдыра алганча көрәшә. Сетки наделала. У меня всегда были сетки воздуховода, сетки, чтобы тараканы не проходили. Везде понаставила сетки. Но вот уже как они появились, 2 года уже сетки везде стоят. Вот так вот сама вот делаю еще. То, что у всех, у соседей есть. У всех все жалуются. Таракан көп. Ол каждый подъезда, каждый нейде, домда. По-моему, она травит әйтмейләр, подъялларын вообще. Әлеге проблема белән без Жилкомсервис идарәче компаниясына мөрәҗәгать иттек. Безнең шалтыратудан соң махсус оешма тарафыннан баскыч ячейкаларын дезинсекцияләү, чүп җыю камерасын һәм подвал бинасын профилактикалау максатларында чираттагы чаралар үткәрелде. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Чаллыда яр буе паркында күл төбен чистартуга керешәләр. Эшләр киләсе атнада ук башланыр дип планлаштырыла. Ә белгечләр геотуп өчен мәйданчык әзерләгәндә сулыкның торышын бәялиләр. Хезмәттәшебез ял итүчеләр һәм эшчеләр белән аралашты. Яр буе күле элек карьер урыны булган ул завод һәм гомумән шәһәр төзелгәндә барлыкка килгән. Хәзер монда балык, кандаторлар, яши үрдәкләр йөзә. Табигый мөхиттә ял итүчеләр хайваннар һәм кошларны күзәтә ала. Тик күлнең торышы начар дип зарлана чаллылар. Хочется в чистоте самим быть, отдыхать с детьми спокойно, чтобы к нам приезжали другие люди из других городов. Мы знакомились и могли что показать. За столько лет, я думаю, тут на дне много чего собралось, накидали. Мусора много. Күп еллар дәвамында күл төбендә җыелган барлык чүп-чар чистартылачак, эшләр киләсе атнада ук башланыр дип планлаштырыла. Белгечләр әйтүенчә, хәзер сулык аяныч хәлдә, ул чәчәк ата. Углубление мы можем осуществлять до глубины 5 метров. На этом объекте планируется очистка дна водоема вот этого озера в парке Прибрежное. По всей акватории приблизительно будет убираться слой около 30 сантиметров. Шулай күлне тирәнәйтү планлаштырыла. Андагы андаторлар да, балыклар да, үрдәкләр дә зыян күрмәячәк дип ышандырды сулыкларны чистарту белән шөгыльләнүче белгечләр. Барлыгы 8 геотуп урнаштырылачак. Бу елның декабрына кадәр балчык ятмалары сузыландырылачак, ә алга таба ашлама булыр дип кулланыла. Күлне чистартуга килгәндә белгеч 3 атна эчендә барлык эшләрне тәмамларга өметләнәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Мәче кушаматлы хәрбинең гаиләсе тулыланды. Хәрби хезмәткәрнең улы туган. Бүген ул хатыны һәм баласы бала тудыру йортыннан чыгару тантанасында катнашты. Ул әлеге мөһим көнгә кайтып җитәргә өлгерде. Яшь әти-әниләрне котларга безнең төшерү төркеме дә барды. Бүген төнләгенә Мәче кушаматлы хәрби хезмәткәр Чаллыга кайтып җитә. Кыска вакытлы отпуск хатыны һәм яңа туган улы Ранелнең бала тудыру йортыннан чыгу вакытына туры килә. Кызым да бар, малаем да бар. Полный комплект дип була инде. Нәрсә әйтәләр, бераз каушыйм. Көн сайын малайлар туймый. Так что как-то так.
Соңгы мизгелгә кадәр гаиләсе хәрби хезмәткәрнең бала тудыру йортыннан чыгару вакытына өлгерәчәген белми иде. Ләкин барлык туганнары да җыелган, аларның хисләре ташый. Чөнки алар сугышчыны 8 ай күрмәгәннәр. Якыннары күз яшьләрен яшерә алмый, ләкин бу шатлык яшьләре. Хатык киттем инде, икенчесе, как говорится, малай. Минем үземнең 2 кыз, бер дә малаем булган, беренче мәртәбә малай. Внугым була, Алла бирсә. Мен өзімнің ұлымның шушы Татарстан, Россия хақын яклауына бірден ғырурланам. Икенчеден қойғырам, ана кіші боларақ. Ол бүтін солдатларны біз аналар күтәбіз, күш бирәбез. Түрәләрнең башларына иманлыклар беріп, дөньялар тынычлансын. Мен шуны теләйм ана буларак. Декабрьдән бирле күрешмәгән, хәзер менә бүген Аллага шөкер кайтты, исән сау. Хәзер бөтенесе бергә, кызым, улыбыз, ирем бик шат. Хәрби шәһәрдәшебез ялда булганда гаиләсе белән бергә күбрәк вакыт үткәрергә, балалар белән йөрергә өметләнә. Бүген алар котлауларны кабул итәләр. Башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов яшь әти-әнигә 100 000 сумлык конверт һәм яңа туган бала өчен комплект тапшырды. Азилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне 8 июльдә традицияга әверелгән бәйрәм билгеләп үтеләчәк. Бу изге князь Петр һәм аның хатыны Феврония истәлегенә билгеләнгән көн. Әлеге пар гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык символы булып тора. Ярчалыда бәйрәм алдыннан бергә яшәүләренең юбилей елларын билгеләп үткән һәм шәһәр үсешенә өлеш керткән парлар бүләкләнде. Бекерлар иң затлы кешелекле һәм кирәкле һөнәр ияләре. Исаак Михайлович республиканың атказанган Тобибош авылының мактаулы гражданины 35 елдан артык психоневрология диспансерын җитәкли. Зөһрә Николаевна 40 елга якын психоневрология диспансерының балалар бүлегендә өлкән шәфкать туташы булып эшли. Гаилә бәхетенең сирен пар безнең төшерү төркеме белән дә уртаклашты. Уважать друг друга, почаще думать о другом, а не о себе. Когда заботишься о другом, выигрываешь сам. Молодец. Терпение и дружба. Аларның 6 оныгы бар, табиблар династиясе дәвам итә. Олы оныгы тиздән медицина белеме алачак. 2 кызы да әти-әнисе әзеннән бара. Светлана табиб-психиатр һөнәрен сайлаган. Ася Кислова чудо балалар реабилитация үзәген оештырган. Стараемся в нашей семье следовать их советам, их наставлениям, их помощи. А мы вместе живем 28 лет. У нас уже взрослые дети, которые тоже женаты. Чакырылган кунаклар арасында сәламәтлек саклау, мәгариф һәм төзелеш өлкәләре хезмәткәрләре дә бар. Барлык катнашучыларны Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина котлады. Дорогие мои земляки, я со всей искренностью сердца хочу поздравить вас с наступающим праздником и пожелать самого главного – семейного счастья, душевного тепла, мира, здоровья и благополучия. Вам и всем, кого вы любите. Шәһәрнең иҗади коллективлары гаилә парлары өчен концерт программа әзерләгән. Бөтен Россия гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне алдыннан 7 чаллы гаиләсе дәүләт бүләге мәхәббәт һәм тугрылык өчен медаленә лаек булды. Лилия Агатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Ялларыгыз файдалы үтсен. Сау булыгыз. Продсклад «Победа». Тостер электрический 625 рублей 70 копеек. Пряники с вишневой начинкой 500 грамм 75,90. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 13% годовых. Выдаем займы под залог транспортного средства. Набережные Челны, Новый город, 107.